Достым, синең матур, сәламәт, көчле һәм акыллы буласың киләме? Алайса Салават күперенең бу саны нәкъ менә синең өчен. Пипи исемле тычкан малае белән дөрес туклану серләренә төшен. Сөт кешенең сөякләрен ныгыта, мускулларын үстерә, иммунитетның авыруларга каршы туручанлыгын арттыра. Ярмалар. Бу кара будай. Аның туган ягы Хималай таулары. Россиягә ул 900 ел элек кергән. Яшелчәләр турында видео кара. Бу бәрәңге. Ул җирдә үсә. Без бу яшелчәнең җир астында үскән өлешен, бүлбеләрен ашыйбыз. Кызыклы уеннар уйна, баш ваткычлар чиш, җиләкле открытка яса. Ашамлыкларның татарча атамаларын исендә калдыр. Катык, эремшек, коймак, сыр, йогурт, туңдырма, сөт. Ризыкларның нәрсәдән әзерләнүен бел. Бу ризыклар барысы да сөттән ясала. Бер әтәч һәм ике тычкан әкиятен укы, яисә аның аудиосын тыңла. Алмаз һәм Зөбәйдә Гәрәевләр белән татар әлифбасының соңгы хәрефләрен өйрән. Аю, ютәл, юрган, ю. Афәрин, Зөбәйдә. Ә иң ахырдан салаватикларга кушылып, алмагачлары җырын җырла. Җәйнең соңгы аен файдалы һәм күңелле итеп үткәр.